Во враге там ужас, что творится, там вообще не видно дна этого оврага. Гүзәлия Тюрина әлеге яр буеннан ерак түгел генә яши. Казан үзәгенең шулай шүпчар иеменә күмелеп баруына күңеле әрни. Биредә яшәүчеләр үзләре үк пычратады. Инде кар эри башлап, кыш көне ташланган калдыклар да чыга башлаган. Там большие бытовые отходы. Монда көнкүрештән алып төзелеш калдыкларына кадәр бар. Хәтта иске диванда ята, пакетлар һәм пластик шешәләрне әйткән дә юк. Ул әлеге шүпчар турында экология министрлыгына хәбәр иткән. Экологлар бүген аның мөрәҗәгате буенча килеп тикшерде. Выявлено нарушение природоохранного законодательства, а именно... Мондый күренеш табигатьне саклау турындагы законны бозу. Бу муниципаль җир әлеге җитешсезлекне бетерү өчен Казан башкарма комитетына хат җибәреләчәк. Тагын бер көннән республикада тирә-якны чистарту 2 айлыгы башлана. Кар эрү белән шүпчарны җыештыра башларга кирәк ди Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министры. Ул халыкны битараф булмаска, май бәйрәмнәренә республиканы шүпчардан арындырырга чакырды. Табигатьле пычратучыларны вертолеттан һәм тимер юл транспорты белән дә тикшерәчәкләр. 2 айлык белән бергә эко-яз конкурсы да башлана. Аеруча актив мәктәп, гаилә, предприятие, вуз, балалар бакчаларын билгеләп үтәчәкләр. Быел эко ишек алды номинациясе дә өстәлгән. Кем шул многоквартирный домларда торап берләштерергә ответственность дигән әйбер, чтобы бу ремонт кына ясау түгел, аны тагын сакларга бит әле. Именно сакларга әрәнтергә кирәк шул безнең балалардан башлап нәрсә эшләнгәнне, шул программа белән эшләнгәнне. Узган ел санитар 2 айлык вакытында 3000 артык хокук бозу очрагы ачыкланган. 3000 артык шүпчар иеме табыла. 5 миллион сумнан артык штраф салынган. Бу акчаларны муниципалитетларга табигатьне саклау чаралары оештыру өчен бирәләр. Узган ел пандемия сәбәпле санитар экологик 2 айлык вакытында тирә-якны җыештыру коммуналь хезмәткәрләр җилкәсенә төшкән иде. Быел булышучылар саны күбрәк булыр ди экологлар. Казанда язгы эме 24 апрельгә билгеләнгән. Шулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.